Рәсәй Үзәк банк мәгълүматы буенча свит системаһына бәйле яңалыктар аркаһында мутлашуу сорактары арта. Үзләрен банк хезмәткәрләре таныштырыслар телефондан шылтыратып, һездин хакланган акчаларга югалту куркынычы яна дип, сумманы икенче исәпкә күчерүдә һорайм. Нимә ул свит системаһы? Унан сыгу безгә нимә менән янайм? Хаумагып, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Игътисад фәннәре кандидаты Азамат Барлабаев. Хаумагып. Азамат шулай итеп, бына Swift системаһынан сыгуга бәйле төрле кызыклы һәм хатта куркыныч мәгълүматлар да, төрле фейк мәгълүматлар да күп әйтә аңлатып үтәйек әле. Ул бу нинди система һәм гомумән ябай кулланучыга банк картаһы тотусыга дип әйтәйек, ул ниндәй куркынычы бар? Swift система ул сетилдәге банклар менән безнең банк арасында теге переводтар яһатырган система. Уны хәзер эшләмәгәс, тимәк бер икенче банклар, сетилдәге банклар менән расчёттар яһай алмый. Ягъни банклар яһай алмый, ә без түгел. Без түгел, безгә алып калмый. Ул банк межбанковский расчёт дип атала, Swift аша үтә. Әгәр дә ул Swift эшләмәһә, шул банклар икенче банклар менән расчёт яһай алмый инде. Әлегә баягы анда 6 санкция эләккән банк шул баягы расчёттарда эшләй алмый. Әлеге билдәле Рәсәйнең 6 банкы шунда исәпләрдә алып бара алмый, димәк. Бына ошо 6 санкциягә эләккән банк, уның картаһын тотышларга бу ничектер йогынты яһаймы? Йогынты яһамай, чөнки алар безнең система, платежный системада эшләй, бернинди дә проблема тудырмый. Гомумән без хәзер инде шундай кулак саны тотуга түгел, картаман исәпләшүгә, гомумән акча күчерүгә инде өйрәндек һәм шулай иңелрәк тә һәм ниндидер ошо акча күчерүгә бәйле системага кушымталарга хәүф бармы? Юк, бернинди дә проблема булмый. Безнең унда әзерлек эшләр алып барылды, безнең система бесперебойных платежей дигән система эшләй, проблема акчаны күчерә ала. Һәм дә мир система эшләйт инде. Визанан да, Маэстронан да аерым буде беден или беден үде беден мир система эшләй. Бернинди дә проблема булдырмый. Бюджетта эшләгән кешеләр алар мир карточкаларын аксалар. Аларга бернинди дә хәвеф тимәнде. Эшкуарларга бына шәхси эшкуарлар кайберләре экспортман эшләй уларның. Экспортман эшләгән эшкуарлар әлбәттә аларның проблемалар бар. Бүген көндә ошо санкция эләккән банклардан расчёттар туктатылды. Икенче банклардан расчёттар эшләп була. Улар әлеге вакытта был үзләренең мәсәлән сыгу юлларын эзләйдер һәм финансистлар был яһәттән индидер проблемаларны хәл итәләр дигән ышанысабыз. Бына тарихи вакыйга Рәсәй Үзәк банкы төп ставканы 20%-ка тиклем күтәрде. Был булган юк ине, шулай бит. 15 елда 17%-ка күтәрелгән ул ставка. Һоңгы тапкыр инде шундай теге Иң югары кимәлдә булган ставка 15 елда 17%. Бу ни өчен эшләнә ул? Ул шул белән теге паниканы туктату өчен, инфляцияны туктату өчен, шундай ул тәлә политикада кыйбат акча политика дип атала. Хәзер кредит системаһы шул эшләй алмаһа, белән тимәк инфляция туктатыла һәм дә шул расчёттар туктатыла. Бер бәлкәген удакка түгел. Бына был 20%-ка күтәрелә, ул бит инде хәзер ипотекага һәм кредитка йогынты яһай, әлбәттә улар югарырак процентыннан бирелә. Бына быга салынган кредит ставкалары, ипотека ставкалары. Хәзер быга салынган кредиттар буенча ставка күтәрелмәй. Аннан да безнең Россия президент Владимир Владимирович Путин утырагында поручение бирде һәм дә хәзер закон әзерләнеп йөри, шул булган килешүләр буенча ставкалар кала, әмма ләкин яңа алган кредиттар буенча әлбәттә ул ставкалар икенчеле була. Югарырак, әлбәттә. Һәм әлбәттә депозиттар буенча ставкалар күтәрелә. Депозит икенче ягы бар, депозиттар буенча ставкалар күбәйде, һәм бу әлбәттә кешеләргә мөмкинлек күтәргән акчаларын хакларга. Бу ни тиклем хәвефсез? Хәвефсез, чөнки безнең вкладлар алар страховкалар, безнең вкладларның страховкалары бар. 1 400 000 тиклем безнең страховка бар һәрбер вкладтан. Бөтә банкларында. Ягъни әгәр бугаса, ниндидер түбән процент менән депозиты булган икән, кешенең кулланысының югарырак процент менән яңа вклад асырга була, мөмкинлек бар әлбәттә. Һәм бына
Корпоратив кредит карталары бар, сөнки уларда шулай киң куллану, процентһыз периодман куллану да бар. Бына ошо карталар буенча ни әйтергә? Бүген улар хәүефме уларда куллану? Уларның процент ставкасы үсәме юкмы икән? Корпоратив карталар Айрым? Халга карта тегелме? Шундай. Айрым карталар, корпоратив менә һәрбер карта тотосыга ниндидер корпоратив кредит карта бирелә. Я булмаһа, процентһыз түләү мөмкинлеге менән икенче карта бирелә банк тарафыннан. Юк, андай проблема булмай, ул шул проценттары икенчеләй була инде. Әгәр дә бу кредитный карта булса, проценттарын килешүләр үзгәрә, онда ставка кредитный карталарын условиялары үзгәрә. Әмма ләкин шулай кайдан куллана алабыз. Әмма ниндидер ошо процент ставкалары турында мөгаен банкның банкка хәбәр итеп белешеп торырга кирәктер инде. Бuna әлеге вакытта Дәүләт Думаһында кредит каникуллары турында закон әзерләнә. Бuna бу нитиклем уңайлы мөмкинлек. Әлбәттә, моны хәзер ошо һәрбер хәрби операция ул бер икътисадка йогынтыягай ул проблемалар. Кайбер ишетелгән компаниялар бөтенсыга кайбер кешеләр ишет галашуга күрә шул кредит алган кешеләр проблемалар булмас өчен мондай мөмкинлек булдыра инде хәзер. Әгәр дә кредитыгыз була, ипотекагыз була, үлегезгә кредит каникул берничә айга процент түләмәйме, процент түләмәй, түләмәскә мөмкинлек туа инде. Ягъни кредит каникулы ул төп түләүдән алып барга процентта түләмәй торган. Анда шартлары төрле була, һәрбер кеше өчен индивидуаль караш. Бұл ябай кешеләр өчен дә буламы, әллә бары тик эшкуарлар яки башка зур эш алып баручылар өченме? Бизнес өчен генәме? Әле законда физический лица күрсәтелгән предпринимательләр өчен мин уйлыйм айрым бер программа булыр дип уйлыйм, чөнки әлбәттә проблемалар булуы мөмкин. Реструктуризация ул нимә була? Кешеләрдән дә компаниялар һәм дә улар заявка бирәләр, аларга шул баягы кредитный ставканы кредит срогын озайту срогын кәметүме, платеждарын әдәйтү дигән шул реструктуризация дип атала. Бuna ул нитиклем уңайлы? Әлбәттә уңайлы. Мәсәлән, ай һайын 40 мең түләйгән заявление язган, банк карый да берничә елга озайтып, ай һайын мәсәлән 10 мең түләй ала. 5 елга алган кредитты 10 елга тиклем булдырырга. 15 елга модатыра була һәм дә ай һайын түләгән түләүләр алар кәми. Кыйммәтле кагызлар базары, ул әлбәттә әлеге вакытта шундай кыен хәлдә тибетек, шулай да нимәләр әйтеп була бу базар буенча? Әлеге көндә биржа эшләмәй тора, чөнки безнең акциялар, безнең Россия компаниялар акцияны хактары нык түбәнәйде. Чөнки күп посетитель инвесторлардан безнең базардан сыгып китте. Санкциялар карата һәм дә бүген көндә безнең Үзәк банкы һәм дә безнең хөкүмәт федераль фондыннан ошо акциялар алырга акча бүлә инде һәм дә ошо акциялар хакын бер әдрәк ярдәм итәргә инде, ошо компаниялар өчен ярдәм күрсәтергә инде. Инвестициялар буенча кайсы бер экономика шартларын, экономиканың талаптарын белгән кешеләр инвестициялар менән булыша һәм бuna унда ничек югалтулар бармы, юкмы? Әлбәттә, безнең компанияларның хактары төшкәч, акцияларның хактары төшкәч, кайбер кешеләр акчаны югалтып, бөтенләй югалтып дип әйтеп булмай, аларның портфельдарын хакы төште. Әмма ләкин бүген көндә ул яхшы мөмкинлек шул акцияларны сатып алып, берничә елдан аларның икенче кыйммәт хакка сатылу мөмкин. Чөнки икътисад ул барыбер да бер урында тормай, үсеше һәм вакыйгаларда төрлесе уга йогынты яһау ихтимал. Һәм йогынты яһау ихтимал явап санкциялар Россиядән. Россиягә игълан ителгән санкциялар итәпһез, әмма Россия үзе лә бит явапһыз калмай. Бұл санкциялар безнең илгә проблема килтерә, алар шул Европа илләренә проблема килтерә. Бер таяктан ике башы һәм. Үдәгез күрә, ничек хәзер газ хакы күтәрелде, бензин хакы күтәрелде, әлбәттә ул зур икътисад өчен, Европа илләре өчен, икенче илләр өчен зур проблема булып тора һәм әлбәттә без дөньядагы иң зур нефть, газ экспортеры булгас, ул безгә файда гына килтерү мөмкин. Безнең компанияларның хакы ла үсә, килендәре лә үсү мөмкин, чөнки мондай хактарыннан әлбәттә ул
компаниялар прибыльнесе күбәя. Демәк, шулай итеп, Рәсәй бындай зур санкцияларга әзер ине килеп сыга. Дөйм алганда. Бұл санкцияларға әлбетте, чөнки һуңгы елларда шул Күдәк банкы зур эш алып барды, банк системаны ныгыту өчен һәм дә бөтә теге белән агросәнәгать өлкәһендә лә зур эшләр алып барды, үдебезне тәэмин итәбез продуктлардан. Тимәк, безнең илебез мондай күренешкә әзер булды. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, бүген банк системасы турында һөйләштек. Безнең студияла икътисад фәннәре кандидаты Азамат Барлабаев булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.